Bayramimizning eng milliy nominatsiyasida Hasanova Landish bo'laklari. Sahnada rayon boshlig'i Sabantoy guzali bәйгесенә йомгак ясап катнашучы кызларны тәбрикли. Инде 10 еллык тарихы булган бу бәйге үзе бер тамаша. Зәйнең 9 шибәре аш-суга асталыкта да, җыр төрлелектә дә, җир биюгә хирислыкта да үз эзләрен тотышлары буенча да сыналды. Башында район башлыгы торган комиссия карары белән быелгы Сабантуй шибәре исеменә Ләйсән Тимеркаева лаек булды. 2023 елның Сабантуй гүзәле. Аңа Сабантуй гүзәле тажы, җиңүче дипломы һәм төп бүләк 50 000 сумлык диңгезгә путевка тапшырыла. Сабантуйның икенче мәйданында көрәшчеләр биле алышты. Милли көрәшне үз итүчеләр келәм янына җыелды. Быелгы көрәш 2011 елда туган һәм алардан кечерәк яшүсмерләр чыгышы белән башланды. Зурлар арасындагы биле алыш 5 төрле үлчәү авырлыгында узды. Яшьләр арасында Абсолют Батыр исемен Җәмил Ибраһимов алды. Җиңүчегә традицион тәкә һәм акчалата сертификат тапшырылды. Финалда районның танылган көрәшчеләре Ислам Набиуллин, Айнур Әхмәтшин, Рамил Фаршатовлар биле алышты. Сабантуй батыры булып зәй егете Рамил Фаршатов калды. Мин бик шат бүген Абсолют Батыр булуыма бик зур рәхмәт сезгә. Бәйрәм программасы милли уеннар, бәйге ярышлар, дәртле җырларга бай булды. Көн дәвамында зур сәхнәдә танылган татар эстрадасы йолдызлары берсен-берсе алыштырды. Зәйлеләр Татарстанның халык артисты Филүс Кахиров чыгышын алкышлап кабул иттеләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.